Хайырлы көн мөхтәрәм тамашачылар. Бүген февральнең 19 көнендә сезнең белән эфирда мин Миңназым Сәфәров булырмын. Телебез рухи яктан берләштерүче зур көч. Татар телен саклау һәм үстерү буенча комиссиягә дә зур өметләр баглыйбыз. Бу эштә барлык хакимият органнары һәм иҗтимагый оешмалар катнашырга тиеш. Туган тел үз халкың белән нечкә элемтә. Без аны саклап калу өчен барысын да эшләячәкбез. Бу алдагы буын алдында әхлакый бурыч дигән иде Татарстан президенты 2021 елны туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан иткәндә. Без дә бу зур эшкә үзебездән өлеш кертү өчен бүген махсус сәхифә башлап җибәрәбез. Һәр илнең ачкычы тел. Телен белгән ил ачар дип юкагына әйтмәгәннәрдер. Борынгылар. Тел ачкычы дип аталучы тапшыруыбызда да без татар телен үзлегеннән өйрәнгән башка милләт кешеләр белән таныштырырбыз. Аларның дөньяга карашы, телгә мөнәсәбәте турында кызыклы фактларны җиткерәбез. Аллага тапшырып башлыйк. Татар телен үстерү, милләтне саклау, халык саны алу. Бу төшенчәләрдә катнаш никахларның роле нинди? Аларның балалары әти-әни теленә ничек карый? Үзләрен кем дип саный? Әлеге четерекле мәсьәләне ничек хәл итәргә? Сораулар бихисап, җаваплар исә һәр вакыт үзенчәлекле. Әйдәгез, аларны бергәләп тыңлыйк, сокланыйк, гыйбрәтләр алыйк. Шулай итеп без беренче кунакка юл тотабыз. Синен еракка киттем, язмышым шулай кушты дип, китмичә ни хәл итим, туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, тоя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм, туган авылым күренерме дип, тауларга Ой, хайырлы көннәр! Сәлам, сәлам. Нариф, ничек хәлләрең? Аллага шөкер. Беләсеңме, менә шушындый матур баумын урамы, әйме? Менә шушы мәшигә карыйм да сокланам һәм сине искә төшерәм. Әйе, бик ошаганбыз без аның белән, особенно кырсаклары. Безнең бүген очрашу ул бу мәче турында түгел. Без бүген синең белән бик четерекле, катлаулы темага сөйләшербез. Ул тема сиңа бик нык кагыла. Мин бит инде сине 20 елдан артык беләм, без синең белән 20 ел дус, һәм инде әлбәттә мин Ефим ага белән Махира апаны да бик яхшы белә идем. Беренче тапкыр Ефим ага белән танышканда, ул татарча сөйләшеп җибәргәч минем белән, мин артыма егылып китә яздым. Менә ничек булды ул Винарис? Чын еврей малае, ничек иттереп, шулай матур иттереп, татарча сөйләшергә өйрәнгән. Ул темага күп һәм озак итеп сөйләшергә була. Әйдә, миңа кайтты әле. Анда шуны шәй ичеп, пәлмәннәр ашап, рәхәтләнеп сөйләшербез. Рәхәтләнеп, әйдә. Авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, коя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм. Нәрсә Әлфия, булай яшәп ятам инде. Әйдә, кер, үз. Эй, субханалла, бик матур. Пәлмәннәр практически әзер. Әзерләп куйгансың. Сөйлә инде, бу нәрсә, бу бит ит түгел. Ит түгел бу, балык. Нинди балык? Яһүдләр бит балык яраталар. Әйе, бу балык, монда сёмга һәм треска белән. Бу тагында соевый соус монда, чеснок, лимон и цедра лимона. Ами син ясаганда
еврейский закуска ясыйм. Мин синнән сораган идем Ефим ага турында. Ни сәбәптән Ефим ага безнең шулай матур иттереп татарча сөйләшә башлады? Нәрсәгә кирәк булды аңа татар теле? Беренчедән, минем әти Пермь өлкәсендә, Звездный дигән поселогында службада булган. Татарча ничек була ул служба? Хезмәт. Хезмәт иткән, танковый войскада. Анда якын тирәдә безнең авыл торадыр, Куян авылы. Куян авылда 42 елда бик матур шибәр генә минем әни туган Махирә исемле. Алар 4 кыз бала булып үстеләр. 4-се дә татар исемнәре. Берсе минем әнием, иң зурысы Махирә, икенчесе Тахирә, өченчесе Зөһрә. Ой, шундый матур исемнәр. Дөртенчесе аларның Захидә. Менә әти хезмәт иткәндә безнең авылга оркестр белән дискотекалар оештыралар янда, клубта. Шунда минем әни белән танышканнар. Бик көчле мәхәббәт булган. Но минем дәвәни әйтте, Махирәне бирмим. Татарча сөйләшә алмасаң, динне кабул итмәсәң. Хәтта ул әле мусульман дине кабул иттеме? Әйе, шул ук елны, 63-нче елны булган ул. Аннан минем дәвәнимә килеп әйтте, Магашук апа, телен өйрәндем, динне кабул иттем. Махирә минеке булырга тиеш. Менә бит мәхәббәт нишләтәйме? Саташтырайм дип әйтте дип. Ну алар 50 ничә ел тордылар бергә. Хәзер юк инде алар, киттеләр. Бала чакта сиңа татар тәрбиясе ничегрәк булды? Сез татарча сөйләшә идегезме гаиләгездә? Альфия, мин бит шәһәрдә үстем, күбесе. Шәһәрнең мәктәбендә укыдым, русча, рус телендә, татар телен безгә укытмадылар. Ну, әти-әни белән татарча сөйләштеләр. Ну, мине чөнки теге руслар арасында үскәч, күп өйрәтмәделәр инде. Мин бит 16 яшьтән уже самостоятельный бала дирим. Беләсезме? Уже эшлидирим, акча да эшлидирим, ничего гына. Син бит паспортың буенча чын еврей малае, әйме? Виталий Ефимович Блейхер. Менә шушы паспортың белән еврейлар янына китәргә менә шундыйрак уйлар тумадымы синдә? Беренчедән, беләсезме, мин бит бу шунга килмәдем Казанга. Монда мине бер актер кешесе, әйтмим фамилиясын чакыртып, ну, шулай монда Казанга китерде инде мине. Акча булганда мин аңа бик кирәк булдым. Акча беткәч, ул миңа әйтте, Винарис, бар Пермгә кайт. Ә мин кайтасы килмәде. Чөнки үзе әйткән сүзе бит инде, син әйткән сүз. Мин еврей наполовину, а евреи не сдаются. Шуңа күрә 2 атна подъездда йокладым. Ну ничего, Аллага шөкер, ашарга бары, кефир, батон. Рәхәтләнеп 2 атна подъездда яшәдем. Тукайча әйтсәк, акча барда душ шул, барда яр. Акча исе чыкмый икән, барда яныңнан таяр. Аннан соң Альфия шул бу хәлне Габдулапа билде. Теге мужикка да эләкте. Һәм мине үзенең квартирага чакырды яшәргә. 2 ел буе беләсең Габдулапада яшәдем. Һәм инде менә бу татар җырына, татар сәнгатенә сиңа мәхәббәтне Хәмдүнә апа тудырып, син Хәмдүнә апа аша татар сәхнәсенә мендең дип әйтергә буламы? Була. Хәмдүнә апага зур рәхмәт анарга. Ул мине татарчада сөйләшергә өйрәтте. Шүкүңдән халык җырларын җырларга, баянга, менә классик җырларында Хәмдүнә апа өйрәтте инде мине. Ул минем, ничек дип әйтим, учитель һәм икенче әни дә инде. Анында яшәгәч, миңа бик күп нәрсә өйрәтте ул Хәмдүнә апа. Бәхетле булсын теге дөньяда. Урыны җәннәттә булсын дип Җәннәттә булсын, әйтәләр. Бу җаным. очракта шулай да чыннан да шулай булсын, бик легендар җырчыбыз һәм инде бик күп кешеләргә юл күрсәтүче җырчы иде Хәмдүнә апа. Син үзеңнең
Бөтен барлыгың белән татар икәнеңне күрсәтәсең, татар булуың белән горурланасың, әйме? Шулай. Шулай бит инде. Татар бит мин. Просто миндә бераз еврейский кан бар. Шулай да. Шулай да. Да. Менә еврей ризыклары пешерәсең. Синең аларга, ул милләткә мөнәсәбәтең ничек? Беренчедән, мин ул милләтне күп белмим дип әйтсәң дә ярый. Чөнки минем әти-әни белән кавышканда, әти барган үзенең абыйга, апага, теге Бер туганнарына инде туганнарына рөхсәт алырга инде. Тегеләр әйттеләр, татар белән яшәсәң, син безгә кирәк түгел. Ишеннән дә 50 ничә ел әни белән әти бергә тордылар. Бер көн дә бетән сөйләшмәделәр. Аралашмаганнар да. Кирәк бит, менә нинди мәхәббәт, мондагы шундый олы мәхәббәткә тагын бер кат сыкланып, гаҗәпләнеп куясың, әйме? Шулай инде. Чыннан да алар даже соңгы елларда шугатлы мин аларга карап сыкланадыр. Ике күгәрчен кебек алар. Бер-берсенә карап, теге Ефимушка дип кенә, тегесе Махирушечка гына дип сөйләшеп, бер-берсен яратып, нәрсә кирәк, әти булышадыр. Нәрсә кирәк әнигә, әни әтигә булышадыр. Бер-берсенә инде ничек дип әйтим, әтигә бит аякны кистеләр бит. Аның гангрена башланды. Әти бер аягы белән базарга барып, кастрилләр белән, рюкзаклар белән ашарга аладыр. Синең еврей халкына, яһудларга мөнәсәбәтең нинди? Нинди булсын, әйбәт. Бик тә хөрмәт итәм, теге чөнки заслуженная нация. Казанга килгәч, Альфия, беләсеңме, нәрсә әйтәсем килә? Миңа бик тә булышты Солнце дигән җырчы бар я. Шул абзый миңа бик тә булышты. Но нәрсә дип әйтте? Син татарча гына түгел, яһудча да җырларга тиешсең дип әйтте. Менә мин күз алдыма китерәм, беләсеңме? Әгәр дә син шушы яһуд җырларын татар теленә тәрҗемә итеп җырласа, менә булыр. Мин даже переводты сораганым бер автордан иде. Теге бар бит. Хавана гила хавана гила хавана гила хавана. Вот это бу җырны инде алам дип әйттем. Мин аны татарча җырларга тиешмен булдым. Ну, нәрсә, ничектер килеп чыкты инде шулай, мин аны җырлый алмадым. Кызганыч. Кызганыч. Но әле барсы да алда бит әле. Алда әле. Синең бит инде паспорт буенча син Виталий Ефимович, әйме? Блехер Виталий Ефимович. Ни өчен Винарис ил-егет? Бу синең кушаматыңмы? Бу беләсеңме каян килде? Мин тугач, мине әни мулла исем куштырганнар. Винарис дип. А ил-егет ул минем әнинең девичья фамилия. Кыз вакытында Ил-Зигитова. Ну, татарча инде мин монда Казанга килгәч, үземә алдым Винарис ил-егет дип, Ил-Зигитов Хамдулла әйтте. Нинди Ил-Зигитов булсын? Урыслар арасында Ил-Зигитов булсын, татарлар арасында Винарис ил-егет буласың. Менә Альфия, безнең пилмәннәр әзер. Субханалла, шундый матурлар. Аллаһа шөкер. Винарис. Менә безнең быел әйме туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы. Менә син шушы катнаш никах вакиле буларак, менә төрле халыклар белән аралашучы кеше буларак, менә шушы нисбәттән безнең тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идең? Нәрсә әйтәсем килә? Минем әнием шын татар, әтием шын яһуд. Мин шын татар һәм яһуд баласы. Яһудмы мин, татармы мин? Мин үземнең әни белән һәм әти белән горурланам. Аларга рәхмәт, мине үстергәннәр. Мин аларга татармы, яһуд дип карамадым. Мин аларга әни белән әти дип карадым. Һәм дуслар, сезгә шуны әйтәсем килә. Бергә булыйк, бергә яшик, без кешеләр. Һәм инде әлбәттә телебезне, милләтебезне, гореф-гадәтләребезне онытмыйк. Бер кашанда.
шулай кушты дип, китмичә ни хәл итим, туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм, туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм. Бигрәк ямьле туган авылым, бер малы сулу еллары, язларында чәчәк ата, сирень һәм шымыкларың. Туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм. Авылым мин кайтырмын сандугачлы языңа, кулын болгап затып калган мәхәббәтең янына. Туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм. Туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм. Җырлар җырлыйм, җырлар җырлыйм. Туган телен кадерләгән халыкның кадере булыр. Кадер хөрмәттә яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булышам. Исәнлектә күрешик.